У меня такое ощущение, что программа сегодня... Да, практически. Нет, это формат ток-шоу. Утырыш быйыл яңаша уза ток-шоу форматында матбугат алдында торган мәсьәләләрне шишу хакында бергәләп фикер алышалар. Пандемия мәгълүмат чараларын сынады. Не все справились, и некоторые ушли с рынка. Сыналганнар да булды. Кайберәүләр базардан бөтенләй китте. Кече форматлы басмалар барлыкка килде. Зыян күргән тармак буларак ташламалы кредитлар коткарды. Республик күләмендә ярдәм күрсәтелү нәтиҗәсендә социаль әһәмиятле басмаларга язылу артты. Әмма гомумән алганда тираж кими. Почта хезмәткәрләре җитмәү гәҗит журналларының соңарып килүе, киоскларның юкка чыгуы, борчулар шиктән ашкан. Басма матбугатны таратуның заманча шелтәрен булдыру, гәҗит журналлар укуны модага кертү кирәклеген әйтәләр. Гадәти һәм яңаша алымнар җитми. Шул вакытта объектив, сыйфатлы мәгълүматкә ихтыяҗ зур. Журналист һөнәренең әһәмияте кризис чорында аеруча үсте. 20 елда журналистлар дезинформация агымы, медиага ышаныч кризисы, тормыш һәм сәламәтлеккә хәвеф белән һәр көн очрашып тордылар. Фейк ньюс Фейк, ягъни ялган яңалыклар җәмгыятьне тарката, бер үк хәбәрне төрлечә тәкъдим итүчеләр, нәрсәгә дә булса тискәре караш уятучылар бар. Шулай кешенең үз-үзен тотышына тәэсир ясыйлар. Сез моны шимбә-якшәмбе көннәрендә күрәсез. Туган телләр елында милли матбугатны саклау һәм үстерү кирәклеген ассызыклыйлар. Хәзер илнең 22 төбәгендә 30дан артык татар газета журналы чыга. Җирлекләрдә татар порталлары һәм сайтлары булдырырга тәкъдим итәләр. Интернетның ресурсларын бик яхшы иттереп кулланырга мөмкин басма мәгълүматта. Һәм алар бергә барган чакта аның киләчәге бар. Мәскүләм мәгълүмат чараларын саклап калу гына түгел, үстерү дә мөһим. Кызганычка каршы практикада яшьләрне җәлеп итү һәм контентны хәзерге аудитория таләпләренә яраклаштыру белән проблемаларыбыз бар. Шуңа күрә яңа алымнар кулланырга, туган телдә актуаль темаларга подкастлар язарга, ютубта каналлар булдырырга, TikTokка үз контентыгыз белән чыгарга кирәк. Андый уңай мисаллар бар инде. Яштат Медиа Junior журналларның проектларын интернетта тәкъдим итә. Гомумән 33 аерым проектны үз эченә ала. Алар өчен барлыгы 14 YouTube канал. Бүгенге көндә эшләп килә. Интернетта татар мөхитен оештыруга әле малчыгы яшьләргә, балаларга, яңа туган, алар үзенең телендә контент аларга җал итәргә, мында укырга, өйрәнергә мөмкинлек тудыру бик зур максат. Бу нисбәттән Шаян ТВ эшчәнлеген утырыш барышында берничә тапкыр билгеләп үттеләр. Яңа гасыр телеканалы да аудиториясын арттыра, телеэфирда гына түгел, интернетта да. На Шаян ТВ мы начали создавать. Хәзер без Шаян ТВда тиктокерлар фабрикасын эшләтеп җибәрәбез. Алар 10 яшьтән алып аккаунтлар алып барачак. Тамашачыга гомуми контент кирәкми, җирле продукт сорыйлар. Без хәзер Татарстан 21 гасыр кинокомпаниясын булдыру эшенә алынабыз. Милли телдә эшләүче кадрлар әзерләүдә проблема булып кала. Илшат Әминов сүзләренчә, монда грантлар коткара. Соңгы елда тармактан сәләтле журналистларның күпләп китүен дә ачып салдылар. Работники СМИ из высокооплачиваемой категории граждан переместились. Хәзер журналистлар югары хезмәт хакы алучы категориядан уртачага, районнарда түбән хакларга эшләүче һөнәр ияләре булып калды. Алар күпләп хезмәт күрсәтү тармакларына китә. Безнең максат журналист һөнәренең абруен арттыру. Хезмәтенә күрә хөрмәт булуын бүгенге утырышта бүләкләп расладылар. Яңа гасыр телерадио компаниясының башкарма директоры урынбасары Данил Гыниятов Татарстанның атказанган матбугат һәм масса күләм коммуникацияләр хезмәткәре исеменә лаек. Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре исеме Шаян ТВ телеканалының мөхәррирләр бүлеге җитәкчесе Резида Хәсәновага бирелде. Узган ел республикадагы чараларда актив катнашкан өчен безнең телекомпанияның генераль директоры Илшат Әминовка президентның рәхмәт хатын тапшырдылар. Гөлназ Сайфетдинова, Вадим Илларионов, Яңа гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.